Dostlar, bilirsiniz mi? Bu soğuklardan nişiktir ofisi kile başladı. Benim mantı ofisi kile. Şundan da iyi. İyi. Kodaman da mantı satıyorlar. Çok bile. Eğer hazır birgeyle mantı jırılıyoruz. Ondan sonra mantı başlanıyoruz. Elbette. Birge. Это манты. Это манты. Это манты. Birge, işte ne? Полюбил свет. И потом ауылда әдейімен қоршылый. Үстәлдә ұшмышмар күбәдейе қысты бый. Тақпашқа бәлір, барысында ошиң тотар бейне ризықлары. Мема бигрәк тә ошый. Мишәгә сөт салам, сөтті ішер. Burada sıyır savam. Салат, цезар, пицца, паста, миңа кирәк. Бей, шәй белән бергә ашып казыйган ипи. Bulsam da bir ozanımlar Irak'ta, Amsterdam, Bolta, Şeki, New York'ta Mini oşlar digeş Titrәнә күңелен, Anıtırga olarının bir de mümkün tüger Sin anıtma kıstı bıy Başmışıma gelebe Olar her vakitte minem isimde Site olarını Unutma Это manti Это фарайдагы бергә оқылыска хәтта Это manti полюби теперь ты. Это манты Это манты Это манты Это манты Әгәр дә без икебез кунакка барсак, үзебез белән алабыз күчәнәш ул. Бавырсак яки шәкшәк, Яки мармелад әйе, мармелад. Biz килдек кунакка, ачылды ишек. Солдым аяк киемен, ыек баш тишек Синең башың тишек, оныттың тишек. Әйдә тизрәк шишек, тәтәр шәйләр эши. Без килдек кунакка, сәне карару. Без сәргә карадык, анда ролы Бәтәш. Карале, нишләргә? Инде бар bir fikir хәзер шалтыратам 205-011 Исәнмесез? Безгә ярдәм кирәк. Әйе, аңладым. Килегез тизрәк. Кемгә шалтыратты? Нәрсә әйтәләр анда? Бойрырма дустым, барысы да була. Приятеллар, Это манты это манды. Околыска, полюби теперь и ты. Это манты Выбирай самом, что сегодня съешь. Рахмет, Аслан!